Hayırlı kün Татарстан, hayırlı kün hürmetli televizor караучылар. Bugün 25 гыйнвар иштәсендә сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы, матур эш көне теләп калам. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Шуларны бергәләп барлык. 25 гыйнвар Россиядә студентлар көне. Әлеге бәйрәм рәсми рәвештә Россия Федерациясе президенты указы нигезендә 2005 елдан башлап билгеләп үтелә. Бәйрәмнең тарихы исә Мәскәү университеты тарихы белән тыгыз бәйләнгән. 1755 елның 25 гыйнвар көнне император Елизавета Петровна Мәскәүдә университет һәм 2 гимназия ачу указына кул куйган. Һәр елның 25 гыйнварында Россиядә хәрби диңгез флоты штурманнары һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Штурманнарның һөнәри эшчәнлеге корабларга дөрес курс билгеләү, навигация приборларының төзек булуларын тикшереп тору белән бәйле. Көннәрнең берендә студентларның укыйсы килү теләге туа. Әмма бу гадәттә иртәгә имтихан дигән көнне була. Чыннан да студент чоры кеше гомеренең иң күңелле чоры. Юкка гына студентлар турында нинди генә кызыклы мәзәкләр, гыйбарәләр юк. Студент тормышының бар күңелле яклары турында сөйләшергә дип без бүген студиябызга Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтының 3нче курс студенты Дилияр Борхановны чакырдык. Дилияр, сәлам. Хәерле иртә, исәнмесез? Бик шатбыз сине студиябызда күргән. Дилияр, белүемчә, син үзең бит әле Әйдә Шаярт клубының вәкиле дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә инде студентлар тормышында кызыклы гыйбарәләр, кызыклы мәзәкләр турында син бик күп беләсең инде, әйеме? Әлбәттә, Әйдә Шаяртка килгәндә, минем үземнең команда бар. Ул монокоманда, мин үземнең институтым исеменнән чыгыш ясыйм. Һәм ул команданың үзенчәлеге шунда, анда бер генә кеше уйный. Ул мин. Менә шулай итеп, Татфак инде үзенең командасын туплады. Иң сәләтлеләрен ичәде. Я уйлап куйдым. Клуб ничә кеше икән монда дип. Минем командамның исеме Дилюс улы. Мин анда бер үзем чыгыш ясыйм. Быелгы сезонда мин финалист булдым һәм вице-чемпион булып калдым. Әйдә Шаярт булгачтан инде синең шаярту сәләтеңне дә тыңлап китәсе килә. Дилияр менә безгә студентлар тормышына бер кызыклы хәл сөйләп китәле. Әлбәттә, үземнең шул хатирәмне Әйдә Шаярт белән бәйлисем килә. Моңа хәтле мин үземнең имтиханнарымны эшләргә бирә идем. Һәм шулай итеп, Әйдә Шаяртта уйнап, әйбәт чыгышлар күрсәтеп, ничектер үземнең исемемне ялгадым. Укырга да бик йөрмәдем, име быел. Һәм Әйдә Шаяртта катнаштым. Һәм мин быел алтын сессия... Мин укытучыларыбыз тыңламыйдыр, Тыңламыйдыр. Алтын сессияга бирдем. Быел сессияны мин алтын сессияга тамамладым. Бөтенесе барлык имтиханнарда 5-легә бирелде. Аллага шөкер. Белмим, минем Әйдә Шаяртта катнашуым монырга берәр нинди йогынты ясый микән, юк микән? Ләкин менә шулай. Белмим. Әйтәр бит, син зачеткага эшлисең дип, аннан соң инде зачетка сиңа эшли башлый дип. Шуңа күрә инде син шул актив тормыш алып баргач, димәк инде мөгаллимнәр күрә сине дип әйтергә мөмкин, әйме? Шулай. Үзең кайсы яклардан буласың соң? Мин үзем Зәйдән. Зәйнең үзеннән, безнең анда юмористлар, Кузнецы юмористов дип әйтеп була. Шулай ук Әйдә Шаяртның берничә мәртәбә чемпионнары Зәя бисе командасы. Ничек менә филологияны сайларга булдың? Филологияны... Минем әнием журналист. Шулаймы? Минем әнием журналист, татар теле, татар әдәбияты укытучысы һәм бәләкәй чактан миңа ниндидер дә шунда татар әдәбиятына мәхәббәт уята алды минем әнием. Минем әниемнең исеме Рәзинә Борханова. Булай итеп кенә әйтеп куям. Әни, сәлам. Һәм мин бәләкәй чактан Тукай белән таныштым. Кызыклы булды аның тарихы, ничек Тукай иҗат иткән һәм ничек аны тәнкыйтьләгәннәр, һәм мин журналистика белән таныштым һәм бу юнәлешне сайларга булдым. Үзеннән үзе кереп киттең инде. Үзеннән үзем кереп киттем. Укушымсың син? Ошый, әлбәттә ошый. Бик кызыклы практикага йөрибез, телеканалларга, Татмедиага һәм башкалар. Димәк, үзең өчен көндә яңа белемнәр туплыйсың инде, Дилияр. Кайчак, Шаярт булмаганда. Юк, алай димә, син башта белем булырга тиеш. Шулай. Белемсез бер кайда барып булмый. Бер кайда барып булмый, шуңа күрә иң беренче укырга. Кибеттә дә бер сумга алдылар белемең булмаса. Шулай. Шуңа күрә менә булачак коллега дип әйтергә кирәк, булачак журналист Дилияр Борханов ишетеп тыңлап күреп калыгыз.
нәрсе рекламировать ите. Платежная система ИР. Хаттаның лозунғы да бар. Платежная система ИР. Ақша сал әлі дамир. Менә гел әйтәләр бит инде студент тормышы ул бик күңелле, бик кызыклы чор дип моны инде без тапшыру башында да әйткән идек. Син инде 3нче курста укыйсың, шуңа күрә инде студент тормышының барлык нечкәлекләрен инде туеп, сизеп өлгергәнсеңдер. Гомумән хәзерге студентларга яшәү рәхәтме? Шуны сорау бирик әле. Бүтән студентлар исеменнән әйтсәң иде бу фикерне. Шуннан башлап киттем, 3нче курска җитеп, әлбәттә, мин барлык нечкәлекләрен, студент тормышының үзенчәлекләрен сиздем, шуның аша үттем һәм барлык кызык вакытлар алар 1нче курста, димәк син Зәйдән, Балтачтан, анда Кама тамагыннан киләсең, монда Казанга, зур шәһәргә, әлбәттә синдә адреналин, кайнар кан уйный, имән кайдар барасың килә, нитәсең килә. Хәзер 3нче курска мин менә шулай ничектер картайдым сыман. Укый башладым, алтын сессиягә бирдем имтиханнарны. Шуңа күрә менә хәзер Акыл керә димәк. Акыл керә. Менә 3нче курста бөтенсе укый башлыйлар. 1нче курста әле менә шундай сырны ачам, бөтенес укымыйлар. Алар каядыр да булса гулять итеп йөриләр. Акча җитәме соң, алайса көлмә студентлар булганда сорыйлар иде инде. Эй, студентның инде аның акчасы юк дип. Но стипендия булса, 20 тапкыр столовыйга кире башарга җитә. Ул стипендия булса. Синең бармысың? Хәзер бар. Алтын сессия булгач. Алтын сессия булгач бар. Димәк, столовый көт. Бу елны мин киләчәкмен. Яхшы. Яхшы, менә шундый шаяннар, тапкырлар безнең студентларыбыз, чынлап та нәрсә генә әйтсәң дә алар белән кызыклы һәм күңелле. Бик зур рәхмәт диләр. Бүгенге иртәңне безнең белән башлаганыгың өчен. Хәерле иртә барыгызга да тагын бер кызык хатирәне сөйләп китәм. Сөйләп китәле. Мин гомумән алганда мәктәптә укыганда инглиз телен өйрәнмәгән идем. Мин инглиз телен белмим, анда how do you do, барлык сүзләр миңа әллә ничек тоела иде. Син Тукайны яраттың, шуңа күрә. Тукайны яраттым. Бүтән мәхәббәтне үзенә җыйды Тукай. Укырга бирмәде. Һәм монда институтка кергәч, тулай торакта яши башлагач, күршеләрең Кытайдан булгач, алар белән ничектер аралашырга кирәк. Бер ипине бүләргә, сөтне бүләргә кирәк. Киреп бәрәңге сорыйлар. Һәм безнең аралашу теле ул инглиз теле иде. Мин бераз үземнең инглиз теле белүемне дә арттырдым 1нче курста. Менә шунысы бар. Студент тормышы инде выж итә дә уза да китә, именно диләр. Киләчәктә үзеңне кем итеп күрәсең? Киләчәктә минем инде әлбәттә минем институтта галим буларак, укытучы буларак каласым килә. Ниндидер теге яңа студентларга белем бирергә, аспирантурага, магистратурага керергә. Менә шулай. Хыялларың тормышка ашсын, именно. Мин бу тапшыруны безнең укытучыларыбыз карый дип уйлыйм. Чөнки 2нче семестрга да алтын сессиягә өметләнәм. Шулай булса, ярар. Карамый калсалар да сылтамасын җибәрерсең, ярыймы? Әлбәттә, WhatsApp-тан. Хәзер WhatsApp белән кулланалар. Рәхмәт, бик зур бүгенге иртәңне безнең белән башлаганың өчен. Шулкадәр күңелле булды, диләр. Бик зур рәхмәт сиңа, уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт сезгә дә. Без, хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбызны дәвам итәбез. Ниятен үстерүне һәм саклауны, халык җырын, инструменталь сәнгать үрнәкләрен башкаручы яшьләрне ачыклауны һәм ярдәм итүне максат итеп, ел саен Туым җиңдүзе Крашен фестивале үтә. Быел әлеге чара 3 февраль көнне Сәйдәш мәдәният үзәгендә узачак. Бу турыда тулырак итеп кунагыбыз Яков Емельянов исемендәге мәдәният үзәгенең мәгълүмати методик бүлеге мөдире Ирина Мулина сөйләр. Ирина ханым, исәнмесез, арулармысыз? Арулармысыз, Айзилә? Менә без инде беләбез, 16 ел рәттән безнең инде республикабызда яшәүче 20дән артык район авылларда яшәүче дип әйтик крашеннәребез шушы Туым җиңдүзе фестивалендә катнаша. Әлеге фестивальнең тарихы кайдан башлана? Баштар шул турыда сөйләшик әле. Бу фестивальнең тарихы 2008 елдан башланып китә. 2007 елда крашеннәрнең республика оешмасы оешып китә һәм бу оешма иң беренче үзенең максаты итеп балалар һәм яшь үсмерләр белән эшләү максатын куя. Шуннан соң инде
иң беренче проект итеп менә бу туым җиңдызы фестивале башланып җибәрелә. Һәм иң башта бу фестиваль Казан шәһәре фестивале буларак кына уза. Аннары елдан ел бу фестивальнең катнашучылары күбәя бара һәм республика күләменә җитә. Ничә кеше катнашты әлеге фестивальдә? Быел фестивалебездә 1000-нән артык бала катнашты. Фестивалебездә балалар да катнаша, яшүсмерләр дә катнаша, яшьләр дә катнаша. Барлыгы 5 яшьтән 35 яшькә хәтле Яшь категориясе. яшь категориясе. Әйе. Алар бөтенесе дә 20 районнан гариза җибәрделәр һәм республика буйлап 5 зона сайлап алу турлары узды. Быелгы фестивальнең үзенчәлекләренә килгәндә, нәрсәләргә күбрәк игътибар итте жюри әгъзалары? Бүгенге фестивальнең үзенчәлеге шунда, балалар саны әзәя бара һәм аларның татар телен белү дәрәҗәсе кими бара. Моны үзенчәлек дип тә түгел, бәлки кимчелек дип әйтергә кирәктер инде, әйеме? Шулай. Шулай да менә әлбәттә кызганыч. Ләкин бүтән ягыда бар. Балалар, быелгы балалар уникаль җырлар алып килгәннәр. Алар күбесе үзләренең районнарының онытылып бара торган җырларын яңадан торгызып, яңадан җырлап, үзләренең әби бабайларының җырларын яздырып алып, өйрәнеп килеп, шулай итеп килгәннәр. Һәм тагын бер үзенчәлек бар. Быел бик күп рекрут көйләре яңгырады безнең сайлап алу турларында. Рекрут көйләре ул солдат озату җырлары. Һәм менә бу көйләр инде онытылып бара торган көйләр иде. Ә хәзер менә халык күңелендә яңадан бу җырлар актуаль булып күренә башлады һәм балалар да шул җырларны алып чыкты фестивальгә. Димәк, үзегез өчен дә яңалык ачтыгыз, әйеме? Әйе. Менә әйтергә кирәк, чынлап та бу фестивальнең әһәмияте бик зур. Мен сезнең сөйләвегездән дә тыңлап утырам. Чынлап та балаларыбыз шушы җырларны, алар бит инде эзләнәләр дигән сүз. Әби бабаларыннан сорыйлар, күршеләреннән сорыйлар, әйеме? Бу фестивальдә катнашалар, дөрес, әйе, чыгыш ясыйлар. Алга таба менә шушы җырларны ничектер туплау, китап чыгару һәм инде калганнарга да тарату идеясы юкмы? Мондый идея безнең бар һәм бу идея әлеге вакытта ашырыла. Безнең Яков Емельянов мәдәни үзәгендә без ел сайын менә районнарга экспедицияларга йөрибез. Һәм шунда шул әби бабайлардан җырлар яздырабыз. Һәм шул җырларны без җыентык булып чыгарабыз. Менә бүгенге көнгә без Кукмара районы җыентыгын чыгардык һәм Кайбыш районы керәшеннәренең, Мәлки керәшеннәренең җыентыгын чыгардык. Ирина, менә сез бит инде әйттегез, үзегез дә экспедицияларга йөрим дип, әйеме? Менә булдымы шундый бик тә күңелегезгә үтеп калган җыр сүзләре, бәлки аны җырлап та күрсәтерсез безгә? Мин җырлап күрсәтә алмам инде, ләкин менә сүзләрен әйтеп китермен. Безнең илебезнең ай кызлары аклы җаулык бәйли үзләре. Ак кәгазьдән аклый җүзләре, ак шикәрдән татлый сүзләре. Менә бит. Ак шикәрдән татлы сүзләре монсы бигрәк тә күңелгә май булып ята, чынлап та. Кабаттан инде фестивалебезгә әйләнеп кайтсак, Туым җиңдызы фестиваленә без бит инде бүген шуның турында сөйләшәбез. Кемнәр жюри әгъзалары, кемнәр безнең балаларыбызны карап сайлап алды? Инде ничә ел буена алыштыргысыз жюри рәисе булып безнең Геннадий Михайлович Макаров булып тора. Күп еллар буе шулай ук Бермәнчек ансамбленең сәнгать җитәкчесе Эльмира Вафичевна Кашапова. Быел безнең жюрига
беренче тапкыр килде. Шулай ук Бермәнчек ансамбленең баш хормейстеры Оксана Дмитриева. Аннары Яков Емельянов исемендәге мәдәният үзәгеннән ике белгечебез Павел Александров һәм Лиана Самойлова. Димәк, тагын бер тапкыр тамашачыларыбызга әйтеп китик. Кадерле карындашлар, сезне барыгызны да 3 февраль көнне Сәйдәш мәдәният үзәгенә Туым җындызы Керәшен җырларын яшь башкаручыларның фестиваленең гала концертына чакырып калабыз. Бик зур рәхмәт, Ирина, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Сезгә бүген көн буена җитәрлек уңышлар һәм яхшы кәеф телибез. Рәхмәт сезгә дә шулай ук. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенгә шулар иде. Мин Әдилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.